Исәнмесез, хөрмәтле тамашачыларыбыз. Табигатыбызның язгы үзгәреш кичергән бер мәлендә без гүзәл затларыбызның иң күркәм бәйрәмен 8 март Халыкара хатын-кызлар көнен билгеләп үтәбез. Менә ул көн дә якынлашты. Бу матур бәйрәм алдыннан безнең ихлас котлауларыбызны кабул итегез. Язгы гөрләвекләр сезнең тормышыгызга җылылык, саулык, сәламәтлек, эшегездә уңышлар, күңел тынычлыгы, күтәренке кәеф, бәхет алып килсен. Бүгенге студиябызга килгән иң беренче котлау хаты Тазалия Рәфәгать кызына багышлана. Яз кояшы назлы нурларын җир өстенә мул өләшә башлаган чакта, ямьле март аеның 6-сында Рәфәгать һәм Гүзәлия Насретдиновларның тәүге мәхәббәт җимешләре Тазалия исемле кызлары дөньяга килгән. Кызыбыз, апабыз, акыллы, чибәр, уңган, ярдәмчел бала булып үсеп буй җиткән. Мәктәпне уңышлы тәмамлаганнан соң, пешекче һөнәрен үзләштереп, югары Яркәй коррекцион мәктәбендә хезмәт юлын башлый. 1995 елда Исанбай авылы егете Фәндәвис белән тормыш корып, 3 балага, 1 улга, 2 кызга гомер бүләк итәләр. Бүген уллары Денис район полиция бүлегендә хезмәт итә. Кызлары Динара Минзәле медицина училищесы талибәсе. Төпчекләре Азалия 1-нче гимназияның 7-нче сыйныф укучысы. Тырыш гаилә, үй салды, балалар укытты, бакча үстерәләр, мал-туар, кош-корт асрыйлар. Кадерле кызыбызны, апабызны шушы матур, күркәм юбилей белән чын күңелдән ихлас тәбрик итәбез. Син тормыш баскычлары аша күтәрелеп 50 яшеңне тутырдың. Ярты гасыр күп тә сыман, юк та сыман. Синең гомердә авыр көннәр аз булмады. Сынмадың, сыгылмадың, югалмадың. Менә дигән әни булдың. Кайсы гына өлкәдә эшләсәң дә сынатмадың, нык булдың. Бүген синең якты бәйрәмең, туган көнең. Без сиңа саулык, сәламәтлек, мул тормыш, чиксез бәхет телибез. Синең яныңда һәр вакыт үзеңне хөрмәт итүче тормыш иптәшең, балаларың, туганнарың, тугры дусларың булсын. Бүгенге шат, көлеш елмаюың синең йөзеңнән бер вакытта да югалмасын. Тормыш юлың һәр чак балкып торсын. Ягымлы, шат булсын күңелең. Озын гомер, бәхет, шатлык белән бер кайгысыз үтсен гомерең. Зур бәхетләр юлдаш булсын сиңа. Көннәреңне шатлык бизәсен. Сәламәтлек, ярты бәхет диләр. Шушы бәхет читләп үтмәсен. Без сине яратабыз, хөрмәт итәбез һәм үзебезнең изге теләкләрне матур җыр аша җиткерәбез дип хат юлларын тәмамлыйлар тормыш иптәшегез, балаларыгыз, әниегез һәм туганнарыгыз. Бездә җылы эчтәлекле хат юлларына кушылып, сезне ямьле язлар алып килгән алтын юбилейгыз һәм якынлашып килгән иң матур бәйрәмнәрнең берсе Халыкара хатын-кызлар көне белән тәбриклибез. Язгы кояш нурларыдай аяз көннәр, иртәләр, исәнлек, саулык, гаилә бәхете, озын хәерле гомер, рәхәт тормыш телибез. Берәүләр яралый, берәүләр давалый. Кемнәре юк япты дөньяның. Җаннарыма дава, белеп тоеп яшәү. Туган якта апам син барын. Апам, апам, әнкәй кебек апам. Арада бер берәү булгансың. Туган
туған яктан жылы җилләр исә, шул җилләрне тоям кайта китә. Син бар апам анда, син барсың, син бар апам минем, син барсың. Сулга түгел уңга, салып жайла юлга, туганлыкны аклый, саклыйсың. Түккән көчләремне, күреп эшләремне, канатларымны үстерәсең. Апам, апам, әнкәй кебек апам, арада бер-берәү булгансың. Туган яктан жылы җилләр исә, шул җилләрне тоям кайта китә. Син бар апам анда, син барсың, син бар апам минем, син барсың. Туган нигеземнең яклап сайрар кошы, китмәс кошы минем күңелемнең. Абыйлардан артык җизнәм тигезендә, бирсен Алла гомерләреңне. Апам, апам, әнкәй кебек апам, арада бер-берәү булгансың. Туган яктан жылы җилләр исә, шул җилләрне тоям кайта китә. Син бар апам анда, син барсың, син бар апам минем, син барсың. Апам, апам, әнкәй кебек апам, арада бер-берәү булгансың. Туган яктан жылы җилләр исә, шул җилләрне тоям кайта китә. Син бар апам анда, син барсың, син бар апам минем, син барсың. Син бар апам анда, син барсың, син бар апам минем, син барсың.